Гаҗәпләнерлек хәл. Совет хакимияте елларында ук Ульян шәһәрендә татарлар намаз укырга дини йолаларыбызны башкару өчен шәһәрдәге бер йортны сатып алалар. 1956-1988 елларда Сембер Ульян татарлары нәкъ менә шушы Крупский урамы 45-нче йорттагы Когач йортка намаз укырга йөриләр. Әлбәттә инде Совет хакимияте елларында ул хакимият органнарының рөхсәтеннән башка эшләнмәгәндер дип уйларга кирәк. Берничә ел элек Совет чорында мәчет вазифасын башкарган әлеге йортны үзәк мәчет янына китереп куялар. Ул чакта имамлык иткән Нурмөхәммәд хәзрәт турында мәчет музеенда кызыклы гына экспонатлар һәм фоторәсемнәр саклана. Без аны менә бу хәзерге мәчет йортына күчердек. Ягъни бу безнең тарихыбыз, белсеннәр, күрсеннәр, нәрсә монда булган, ничек монда урнашкан. Ягъни шунда кечкенәдән башлап, шундый зур мәчеткә хәзер күчтек. Хәзер ул вакытта менә Ульянда шул бер генә шул йорт кына иде. Хәзерге вакытта Аллага шөкер инде 16 мәчеттән күбрәк хәзер Ульянда да Аллага шөкер. Ульян шәһәр мөхтәсибе, үзәк мәчет имам хатибы Рөстәм хәзрәт Сафин тырышлыгы белән шәһәрнең үзәк мәчетендә моннан берничә ел элек ислам мәдәнияте музее эшли башлаган иде. Анда Сембернең тарихи мәчетләре белән бергә бүген 30 еллыгын билгеләп узучы мәчет, аның имамнары, шул чорда беренче өлкә мөхтәсибе булып эшләгән Әюп хәзрәт Дибердиев турында да бай материал тупланган. Мәрхүм Әюп хәзрәт Дибердиевнең инде сакланган үз әйберләре, менә чапаны, чалмасы, хутбәт аягы, тәсбихе, хәтта менә шул Ташкентта укыган вакытта аның шул инде язган әйберләре. Илдә яңарыш җилләре исә башлагач, Сембер татарлары шәһәрнең милләттәшләребез күпләп яши торган Төньяк районында мәчет салып куялар. Шул еллардагы мөхтәсиб Әюп хәзрәт яңа гына дини белем алып кайткан яшь егет Рәсүл хәзрәтне мәчеткә мәзин итеп ала. Соңрак ул биредә 2003 елга чаклы имам булып ташлый. Анда эшләгәндә инде, конечно, беренчедән әйтер бабайларыбыз безнең теге татар мөселманның тәртипләр, даже элек тегене кешеләр төбәтәйсез йөргән вакытта тегене бездә ярар төбәтәйсезләр, бабайлар юк. Төбәтә белән йөрергә кирәк, ник? Потому что ул татар белән мөселман кеше айырып тора торган нәрсә, шуның белән, кеше белән арашыларга нитергә рәттеләр бабайларыбыз. Әлхәмдүлилләh, бик күп нәрсәгә бабайларыбыз бик тирәтләр безне. Бүгенге заман мәчете ислам дини ялаларын саклау, намазлар укыту белән генә шөгыльләнми. Бердә атна сайын диярлек никах мәҗлесләре уза, ислам дине нигезләрен гарәп телендә укырга, язарга өйрәнү буенча 3 еллык курсларда эшли. Әлеге курсларны ел сайын дистәләгән кеше тәмамлап чыга. 5 еллык халык үтенече буенча монда татар телендә укыта башлаганнар. Балаларны укыта башладык һәр атна ял көннәрне. Шунда дин дәресләре белән бергә татар телендә укыйбыз дип әйттеләр. Шуларга күрә таптык укытучы, таптык китаплар, әлхәмдүлилләh. Шуннан менә шул балалар белән һәр ял көнне шул татар телен укытабыз. Бу көннәрдә Сембернең үзәк мәчетендә зур төзекләндерү эшләре бара. Чөнки узган гасырның катлаулы һәм төзелеш материалларына зур кытлык чорында салынган гыйбадәтханә бүгенге заман таләпләренә җавап бирми. Яңартылган мәчеттә янгыннан саклану кагыйдәләре дә тулысынча үтәләчәк. Стеналар монда инде безнең хәзер штукатуркаларны ясыйбыз, аннарысын инде кайсы урыннарда плиткада була, кайсы урыннарда шулай цветной штукатурка кебек нәрсәләр инде шундый нәрсәләр, декоративный штукатурка. Ульяновскийның Җәмик мәчетенә 30 ел тулуга багышлап уздырылган тантанада өлкән мөфтие Илдар хәзрәт Сафиуллин Сембердә төрле елларда эшләгән имамнарны, шәһәр мәчетләрен төзүдә катнашучыларны, акчалата ярдәм итүчеләрне искә алып, алар рухына дуга кылдырды. Ислам динен, татарның борынгы ялаларын саклауда хезмәт итүчеләргә һәм мәчет салучы егетләргә мөфтиятның бүләкләрен тапшырды. Ульяновскийдан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар.